Зөлфәт, театр дөньясына ничек килеп кердең? Кечкенәдән үк әтием Камал театрында эшләгәндә анда. Аның белән ияреп йөридем. Гомумән башым белән кирип киттем 2004 елда. 9 класстан соң 10 класска барасым килмәде. Егыдан курыктым да театральный училищега керергә булдым. Аллага шөкер, Алла күрде дигәндәй, Рәшмул Галиевич курсына эләктем. Аннан ул минем беренче остазым, аның белән эшләп, аның укучысы буларак, соңыннан Мәскәүгә барырга булдым инде. Үкенмәдең. Юк. Син йолдызнама буенча кем? Водолей Сукыяр. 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 Йолдызнамәгә ышанасыңмы? Гомумән кеше сыйфатлары йолдызнамәгә бәйлеме? Минемчә бәйле. Һәм әлбәттә, минем көнем эшләгәндә нишләптер соңгы 4-5 ел бардыр инде ул. Әгәр дә күбрәк тә булмаса, машинага утыргач, я эшкә барганда, я балаларны садикка илткәндә, радио дулкыннарында иртәнге сәгатьтәге 8:30 булырмы ул, я 8:20 минут булырмы ул, я шулай ук 1 сәгатьтән соң 9:20 минуттан шул йолдызнамәне тыңлап дигәндәй, гороскопны тыңлап, планлаштыра башлыйм көнемне. Яхшы. Хатын-кызлардан нинди сыйфатларны ышатасың? Әлбәттә инде тырышлык, тыңлау. Ну, не послушание, а уметь слушать дигәндәй инде русча. Потому что бу минем өчен бик один из главных аспектов, бик кирәкле. Әлбәттә, чисталык инде ул гади сүзләр булса да, аңлаучанлык, тагын күп инде алар дөресен әйткәндә. Бу сорауны биргәч, хатынымда нинди тагын нәрсәләр бар икән дип уйлап утырам инде. Кешелеклелек, әлбәттә. Тугрылык, әлбәттә. Гореф-гадәтләрне онытмау. Мин бу әйбергә, бу сүзгә Мәскәүдә булганда кыек карыйдыр, Казанга килеп кайткач, минем өчен бу бик кирәкле, иң әһәмиятле, тормышымда аерым бер урын ала торган сүз. Бигрәк тә балалар тәрбиясендә кирәкле инде ул. Мин үзем теге укытучы буларак та үземнең 2 балам булса да, кайбер дөресен әйткәндә, кайбер гореф-гадәтләрне минем тормыш иптәшем күбрәк белә, яисә миңа караганда. Ул театр өлкәсендә булмаса да, менә ничектер аның менә тормышында алар ничектер менә шулай сеңеп калган һәм без аларны яңадан теге балаларыбызга прививаем, русча әйтеп эшли. Синең характерда иң зур кимчелегең нинди? Йомшаклык. Минемчә. Кайбер вакыт ул артык ашыган кайбер вакыт бар шундый әйберләр. Йомшаклыгың нәрсәдә сизелә? Мин теге кешечә проблема булсам, яисә кешенең проблемасына аек караганда дигәндә, мин бераз ничек дип әйтәм, уку әйберендә инде ул. Гомумән, беләм бит инде студентлар теге сырап китәләр инде. Имештер әйтәләр, авылда тегләй-фәлән эшлисе бармы? Аннары мин шуны күрәм Instagram челтәрләрендә, ничек алар эшләмиләр, каядыр ял итәләр. Мин теге ярар инде, аңлыйм, әлбәттә инде әтәйләр булышырга кирәк дип бар дип әйтәм дә, соңыннан үз-үземне шуның өчен орыша башлыйм. Нишләп, нәрсәгә әти-әниләре беләләр бит бу бала укырга керде. Ашыгырлык бар миндә, ашыгам мин. Кайбер әйберләрне ничек дип әйтим, үзем ашап үткәреп бетермим дә. Һәм тизрәк
нәтижені шығармақшы болады. Ойлап бітірмеймін де қой бір нюансларды. Тезірек нәтижені шығарам да сырынан аңлайым то, что ашықтым, қайырдыр бек қата ашықтым. Театрдан қала тағы нендей яратқан шүгілерің бар? Стройка деп айта алмаймын енді, мына өз қолдарым білән нәрседе болса түзу, яйсе ағаштан тігі, балкон ақшылайт еткендемі, шкаф жасағандамы, ол мына шундай моментлар болғалы. Әлбәтте ұзаққа түгел, қой бір вақыт театрдан біраз шеткерек кетесім келеді, шул стройка шүгілләр әйберләр белән мауығып кетем де, шунда тартыла башлайм, әмма дә ләкин анда да эшләгәндә мин яисә образым турында уйлыйм, яисә театр турында уйлыйм, үз профессиям турында барыбер уйларга туры килә. Һәм бу минем теге шөгылем ничек дип әйтим? Икенче планга. Икенче планда кала. Әйтергә кирәк, стройка, ягъни нәрсә булса да үз кулың белән эшләү, ул да бит сәнгатьнең бер төре. Театр сыман. Алдагы сорау, кайсы илдә яшәргә теләр идең? Минемчә Казандадыр, мондадыр, Рәсәйдә. Күп нәрсәләр ишеткән бар, күп нәрсәләрне күргән бар. Мәскәүдән дә кире кайтканда шундый фикер белән кайттым мин. Где родился, там сгодился. Тормышта синең өчен үрнәк кеше ул. Кем ул? Әни. Әнидер. Дер түгел, әй. Чөнки аның тырышлыгы, аның эшкә ничек каравы, аның булмаган әйбердән, юк әйбердән нәрсәдер оештыру, ул үз гомерендә Аллаһка шөкер, әним әле исән, һәм яши күрсен. Үз тырышлыгы белән добиваться иткән, үз тырышлыгы белән зур кеше булган. Һәм дә минем өчен бик важный. Менә артист булмасаң кем булыр идең? Ой, белмим. Дөресен әйткәндә белмим, әйтә алмыйм. Кайбер вакыт уйлап торам инде. Бәлким Менә бит театрларны ябып куйдылар. Карантин, пандемия, уйламаганда килгән ниндидер вазгыять. Бәлки теге видеолар, нәрсәләр төшерер идем, әмма дә ләкин мин аларга килдем шул театрда эшләп, театрга кадәр аның белән бик шөгыльләнмидем. Белмим, әйтә алмыйм, дөресен әйткәндә, әйтә алмыйм. Авыр сорау. Сәхнәдә башкарырга теләп тә, башкара алмыйча калган ролең бармы? Эх, менә шуны уйнар идем мин, ләкин менә миңа эләкмәде ул роль дигән. Минем дөресен әйткәндә, әлегә ул да хыялым Король Лирны уйнарга, Шекспирның. Гамлетны куйганда миндә андый теләк юк иде, нишләптер белмим. Бәлки теге әйтәләр бит, һәрбер артист үз вакыты белән һәрбер рольгә әзерләнә. Монда әлегә юк барлык булган ролемә мин канәгать. Әлбәттә кайбер рольләр авыр бирелә, кайбер рольләр шагында җиңел бирелә. Алай әйтә алмыйм. Нинди ризыклар яратасың ашарга? Барысын. Көйсез кияү түгел. Барысын да гомумән, әгәр дә алар теге ничек дип әйтим, мәхәббәт белән пешерелсә, әлбәттә инде мин аларны сыптыртам гына. Барлык бөтен ризыкларны ашарга яратам, андай теге мана гына юк. Манканы яратмыйм, манный кашаны яратмыйм. Ул менә балачакта Күп ашалгандыр. Балачакта күп ашалган һәм менә бүгенге көндә дә балаларым ашый, яратып ашый, тормыш иптәшем дә мин.
Миңа салса, юк, мин әнә овсяный каша ашармын лучше. Дип әйтәм дә, мында юк. Яхшы. Менә башка театрларга, концертларга йөрергә яратасызмы? Менә гомумән театрлар арасында шундый ниндидер көндәшлек дигән төшенчә бармы ул? Башка театрларның актерлары арасында дип әйтик инде. Минемчә бардыр инде ул, һәрбер артистта бардыр ул. Мин теге театрларга йөрергә яратам. Чынында калган театрлардан коллегаларымның хезмәтләрен карарга яратам, ничек алар әзерләнәләр, ничек гомумән нинди спектакль барлыкка килә һәм ничек ул чыга. Бу әйбергә мин теге көнләшеп дип әйтеп, миндә андай әйбер юк, чөнки мин аңлыйм, һәрбер театрның үз юлы, үз вазифасы һәм үз возможностьлары. Һәм үз тамашачысы. Һәм үз тамашачысы. Кайбер менә коллегалар әйтә, менә булар болай эшләгәннәр, тегеләй эшләгән. Мин инде башта әйтә идем коллегаларыма, нишләп сез алай әйтәсез? Аларның үз юлы, безнең үзебезнең юлыбыз. Соңыннан инде аларга әйтеп тормый башладым, һәрбер кешенең үз пониманиесе. Шулай, бәлки бер-береңнең уңышларына карап, тагын да югарыга омтылу дигән әйберне дә баска кирәк бит. Шулай бит. Балалар тәрбияләүдә иң мөһим төшенчәләр нинди? Без аларны инде берлешен әйтеп үттек бугай. Гореф-гадәтләр әлбәттә һәм аңлату, нәрсә ул дөрес түгел икәнлеген. Теге әгәр дә улым минем яисә кызым нәрсәдер ватты, аңа аңлатырга кирәк башта, ни эшләп, ни өчен хәзер сине урышалар. Теге сразу очып төшеп кулына яисә күтенә берне биреп дигәндәй, минемчә ул дөрес түгел. Бала белергә тиеш, ни өчен аңа кәнфит бирәләр һәм ни өчен аны орышалар. Минем өчен бу бик әһәмиятле момент. Нәрсәне җенең сөйми тормышта? Хәзер әйтәм. Арттан фикеремне җыям да. Артымнан, әлбәттә инде ул артымнан сөйләп йөрүләр. Менә гайбәт сүз. Шунда кешеләр аңлап бетермиләр. Нишләп мин булай эшләдем, яисә тегеләй эшләдем, яисә барлык булган уңышлармы, поражениялармы. Алар нәрсәдән барлыкка килгән бу ничек дип әйтим теге минем эшләвем яисә минем хәлем, алар аны белмиләр, аңа төпченмиләр һәм арттан әллә нәрсәләр сөйләп кәефне генә кыралар инде. Ничек дип әйтим, кәефне бозалар. Ул әйбергә кайбер вакыт вниманием кайбер вакыт артыграк китә, кайбер вакыт ул әйберләргә күзләреннән йомырката тырышам. Артистларны күп сөйлиләр инде, артист тормышы бит инде ул андый әйбергә әзер булуны таләп итә. Шулай бит. Син эшеңне яратасыңмы? Яратам. Нәрсә синең өчен театр? Тормыш. Яшәү. Менә әгәр дә тәнне икегә бүлсәк, бер өлеше шул театр. Бер өлешен гаилә булсын, икенче өлеше, йөрәкнең икенче өлеше әлбәттә театр. Авыр, кайбер вакыт аңлыйм, әмма ләкин миңа бу авырлыклар ошый. Ничектер кайбер менә бу вазгыять барлыкка килгәч, марттан бирле отырабыз дигәндәй эш булды ул. Аллага шөкер, Instagram шикләрендә бардык, тегеләр дигәндәй шигырьләр дә яздырдык. Әмма ләкин ул тамашачы белән якын аралашу сүз түгел. Һәм театр ул ничектер тормышта кайбер әйберләрне мин әлбәттә эшләмим. Сәхнәдә мин үз-үземне сынап карыйм. Һәм ул образны ясагач, ул спектакльне чыгаргач, мин аяк күз белән үземә киредән әйләнеп кайтам да
и өз-өзіме сұрау керек. Мен ішлерім шулай тұрмышта. Емре қой бір вақыт оңдайым, мен рахметлімін тұрмышыма, рахметлімін әтвейінелерімін, рахметлімін менің бірінші ұстазыма бұл профессияны оңлатып берулерін. Мында мен шынында өзімні еркін, мында менің хауамда екінші мұсың. Ұрандағы тегі ғади хау болса мында нешіктір башқаша. Уранда болған ауырлықлар болса да, мында мен оларына тирен еттіріп шығарып, өзіме кигізіп, өзім оша өткәріп, өзімнің нервларымды бұзып ма, нешәттік ме шында. Фанатик енді, фанатик. Хотя біләдірейім, что аның оқшасы дәлелі көптен кәді. Нәмәді ләкен ең деген ошекмішлік кайф дегенде енді. Таташа кайф. Спектакль біткеш, сен тамашашылығына шығасың, башыңа елсің. Әм шында сен көресің тамашашының көңілін